Матур гына сәлам сезгә. Көз җитеп, инде аның бер атнадан артык үткәнен сизгән кеше бармы ул? Миңа калса, әле бу турыда уйланучылар да сирәк булган. Ә менә безнең хит-парадтагы җырчыларыбыз көзне ничек каршы алганнар? Җәй белән саубуллашу авыр бирелгәнме аларга? Булар турында алдагы минутларда сөйләшербез. Эфирда яшьлек тавыш хит-парады. Һәм мин Байбулат. Гөлназ Мөхәммәдиева. Ул бик күп атналар дәвамында хит-парадның алдынгы баскычларында булды. Тик бүген аның җыры белән саубуллашыр вакыт. Без аңа бары тик уңышлар телибез һәм инде җырын тагын бер кат тыңлап китәбез. Хәзер яхшы яңалыклар белән дәвам итик. Елмаеп, көлеп, кочак җәеп бүгенге премьераны каршы алыйк. Дуслар, сезгә бер бик шәп мәгълүмат бар. Бик тиздән, ягъни 22 сентябрьдән Казан кинотеатрларында Красная шапочка фильмының премьерасы булачак. Әлеге фильм Барс Медиа компаниясының якын дусты Лина Арифуллинаныкы. Әлеге шәп премьерага барыгызны да чакырып калабыз.
мәңгілік бір сөзсіз саф кесуі бүйік хис өлемсіз махаббаты Құдайның бөлігі екеуінің яшырын тілегі махаббаты мәңгілік бір сөзсіз саф кесуі бүйік хис өлемсіз Улам, мөхәббәтең шен булса кырыш. екеуінің яшырын тілегі махаббаты мәңгілік бір сөзсіз саф кесуі бүйік хис өлемсіз Айгөл Закиржанованың көзі шулай ук мәктәптән башланып киткән дисәк тә, ялгыш булмас. Айгөлнең улы 8нче сыйныфка күчкән. Без сезнең икегезгә дә уңышлар телибез. Барлык 4-5 билгеләренә сөенеп, яхшы хәбәрләр ишетергә насыйп булсын. Сүз уңаеннан Айгөл бу атнада тагын бер баскыч өскә күтәрелде. Котлыйбыз һәм җырыңны тыңлыйбыз. Жеңіл юл, жайылы юл, үйге елетуші юл ол. Жылысы, назылысы, әліне сыйпағаны құл ол. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғанар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Қадірлілер дүнияда туған жер негіз бала. Матур сөз әйте алла, бәхетлі болған ана. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғанар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғанар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Ғазиз кіші янында жеңілік таба көңіл. Яратқан ярың болғанда яшәп туярлық түгел. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғанар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғанар. Матур жанға яқыны,
Тышта көз болса да, Альбина Килдиярованың көңілінде гел яз икән. Һәм шундый тоемлау аңа һәр вакыт матур, шибәр булып балкып йөрергә дә, иҗат итәргә дә бик нык ярдәм итә дип уйлыйбыз без үзебез. Һәм миңа калса без ялгышмыйбыздыр. Әйдәгез Альбинаның клибын карап, моны тагын бер кат дәлиллик әле. Yanda bulsa yakını kişilerin, gerilip borsalar bütün işlerin, şınığa hoşsa barılık hayalların, aşık bulurlar yerir yolların, hatını kızının beketi hürmette, yaratıdan aslar mehebette, alı şatlık sigeni yarın bulup, koşar kuşta itse seni toplanıp. Әни deyip тұрса балаларың, хәлің білсе достар, туғандарың, кетіп тұрсалар әтиенейің, ой құяштай балқыр сенің көңілің, хатыны қыздың бәхеті хürmetте, яратудан асылар мөхәббәтте, алы шатлық сүйгені ярың болып, қошар қышта итсе сені талпынып. Тұрмыш матур deyip біле яшәсәң, авырлыкка башыңны имәсәң, рәхмәтле булсаң син язмышыңа, күңеле күгендә янар кояшыңда, хатыны кызның бәхете хөрмәттә, яратудан азлар мөхәббәттә, алы шатлык сүйгәне ярың булып, ошар кышта итсе сине талпынып, хатыны кызның бәхете хөрмәттә, яратудан азлар мөхәббәттә, алы шатлык сүйгәне ярың булып, ошар кышта итсе сине талпынып.
Илфир Балагуддинов ise жайыны бик сагына икән, чөнки аның жайы дөрестән дә онытылмаслык булган. Музыкаль мәйданчыкларда беренче җырлары, ачык һавада концертлар, туйлар, сабан туйлар, ләкин көз җитте дип ул бер дә моңсуланмый. Чөнки көзгә шулай ук зур планнар корган Илфир. Нинди планнар икәнен тиздән белербез. Әлегә Илфирның клибын карауга чират килеп җитте. Yıraqlarga kitip yaşit turgaş Elle turmuş basamı kişini Nindi hallerde gene bulsan da Unutma tuğup üsken jirengini Taşılanmağı Etkeyen keyni yalğız balıdırmağı Yürek yılasın bir epke şeytken Yakınlarını bir payşan yuvaltmağı Yürek yılasın bir epke şeytken Yakınlarını bir payşan yuvaltmağız Ağlar küte yoldan kuzin alımı Payşanı yuvaltmağız Tilmirtmәгез zinhar etkilerini Tilmirtmәгез siz zinhar enkelerini Hürmet kurmuşa ötkürmesinler alar Bir berilgen şuşu gaziz ömürlerini Tuğan yurtnu zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız kalıdırmağız Yürek yılasın bir epke şeytken Yakınlarını bir payşan yuvaltmağız Илзира Госманова рәхәт җәйдән соң көзгә укуга керешү бик җиңел түгел инде әти-әниләргә дип елмайды. Тик шулай да ни эшлисең бит? Укырга, балаларны укытырга кирәк. Шуңа күрә тырышабыз дип өстәп тә куйды. Ә без исә Илзира ханым белән килешәбез. Һәм инде түземлек, сабырлыклар телибез сезгә. Ә хәзергә бергәләп аның клибын карап китик. Deryası
yarda Muңлы jırlar canlı üter Biz bäxtli jırdağına Muң daryası aramızda Qalğanbız bir iki yarda Uçraşabız tik kıyamada Dingiz yarı dulkan Arşı çıksan adaşırsın Süyüğümüz şiksiz derya Nasip bulsa kavuşurbuz Biz bäxtli jırdağına Muң daryası aramızda Qalğanbız bir iki yarda Uçraşabız tik kıyalda Biz bäxtli jırdağına Muң daryası aramızda Qalğanbız bir iki yarda Uçraşabız tik kıyalda Yağımlı yılmayullы kızыбыз hit paradның alдағы позициясына менеп урнаштı. Сүзен бит Илюза Гайсина турында. Илюзаның җәе шулай ук бик нәтиҗәле булган. Җәй генә түгел, көзе дә уңышлы башланып киткән. Гомумән алганда, ел әйләнәсендә Илюза бөтен тормыштан тәм табып яши. Шуның белән ул бар халыкны сокландыра да. Әйдәгез бергәләп Илюзаның җырлаганына да сокланып алыйк. Барсагышым минем җыйган
тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, сүзне Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларга тапшырабыз. Җырлы гаилә җәендә, көзендә, һәр вакытта да гел тыз-быз чабып мәш килеп эшләп йөриләр. Я тегендә, я монда шул рәвешле җәй бетеп көз җиткәнен алар сизмичә дә калганнар. Иң мөһиме, без аларның хит-парадта катнашканнары турында сиздек, белдек һәм яратып карыйбыз. Игътибар экраннарга. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Saklarımın isimde hamın süzülerinde basıman. Узакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. Син миңа, миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа. син миңа, мин сиңа. Еллар иртә була, алмас саклармын күңелемдә. Ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Кудайым тарафыннан. Җәй буе төрле чараларда, көз җиткәч бик тырышып укуда безнең бар якында уңган резидентыбыз Марсель Закиров. Әйе, ул чын артист булса да, уку турында бер дә онытмый. Уңышлы кеше гел укып йөрергә тиеш дип әйткәннәр бит. Бу Марсель турындадыр инде. Ярый, вакытны озакка сузмыйк, ә Марсельнең барлык Илиналарга багышланган җырын тыңлап һәм карап китик. Яшерин хисләр, яшерин сөю, миңа бүләк итте сары күзләр. Туктады вакыт, мин тынып калдым. Мине әсир итте сихри күзләр. Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман. Сөюне хисләремне сизмисең минем хаман. Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер синең моңлы көйләрең. Мәңге таңларга төннәрен элине, төннәрен элине йөрәк син дип тибәде. Уйларымда көннәрен элине, төннәрен элине
Бездән, бик тиздән абсолют хитне билгеләрбез. Әлегә бөтен катнашучыларыбызны барлап алыйк әле. Махаббат мәңгелек бер сүзсез, саф хис улы бөек хис үлемсез. Махаббат Худайның бүләге, икәүнең яшерен теләге. Yakın kişiler var ul etiyeni tuğanlar İngi madur canıga yakını biz yaşayan uğramanar Kadını kızın bəxti hürmette Yaradıdan ıslah məxəbətdə Alı şadlıq sigəni yarım bulub Koşar kışta itse zile talpınır Туған йортны зинһар ташламагыз. Әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән. Якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Göz yarı dolğanlığın yüreğime işit qağa gözlerinden niye canım tamşı tamşı yaşlar tamam Özün iken, özün iken, özün iken Sen özün iken, özün iken, özün iken, özün iken Sen özün iken Duyalmam qara bilsina, duyalmam qarашыңнан Sen mina yazılgan bu gay Hudayın tarafından Duyalmam qara bilsina, duyalmam qarашыңнан Sen mina yazılgan bu gay Hudayın tarafından Tünlerin eline yürek sen dip dibedir. Uylarımda günlerin eline düşlerime kiledi. Ул бу җәйдә клип төшереп, аны хит-парадка җибәргән. Ул җәйгә шәп нукта куеп, сөенеп күзен каршы алган. Кем ул дип сорыйсызмы? Ул Оксана Мөхәммәдиева. Тормышыңда, иҗатыңда уңышлар юлдаш булсын, Оксана. Бергәләп хәзер аның матур клибын карабыз әле.
bir Xudayım Jon qılına qağınıb Dostlarıma qabınıb Ümid bağlap yaşayıp hər daim Ümid bağlap yaşayıp hər daim Күзләр җиткән, җәйләр киткән дип моңсуланып, төшенкелеккә бирелеп утырмыйк, дусларым. Көз айлары әле җәйгә караганда да тагы да күңеллерәк үтәчәк дип ышаныйк һәм көтик. Бар тик яхшы хәбәрләр алып килсен. Ә бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин торыгыз, үз-үзегезне саклагыз. Пока.